Biz İslamның исемен беләбез, менә кичкенә малайның исемен Камил. Камил. Кыш бабай тотып җибәргән Камил аның исеме. Безгә шигырь әзерләп куймадыңызмы Кыш бабай килүенә? Камил, әйдә. Яңа ел белән бергә начать Новый год. Җем-җем көмеш тун кигән, яңа ел безгә килә, яңа ел безгә зур кулына килгән, Кыш бабай белән кар кызы зур бүләкләр китергән. Исәнмесез. Саумысыз. Мәдинә, Салих, монда яшиләрме? Без яңа килдек. Шулай менә. Кыш бабай, ул безне ярата, ул безгә күп итеп бүләкләр тарата. О, рәхмәт. Ярата, Кыш бабай улы бирәйде. Biz sizga bugungi qo'shiqlar bilan kelmadik, bo'laklarni olib keldik. Шып-шып Кыш бабай келди безгә. Килегезме? Менә кемгә бирик әле безнең? Ой, молодцы, менә бит. Aha, birgəlab aşarlar. Kış babayla Hem elbette indi Kış babay Kümüş Kıngırov'dan geldi. İsәнмесез. Bunda böyle keşler zorlar. Әйдәгезме? Мен башка бирәм булган. Дөньяда да килдем. Ул сезгә бүләкләр алып килде. Бүләкләрне алыр өчен башта берәр төрле һөнәр күрсәтергә кирәк. Нәрсәләр эшли беләсез? Молодец. Бүләк алып килдең син. Молодец. Бүләк алып килде Кыш бабай. Мәрьям берәр нәрсә әзерләгәнме? Кыш бабай килгән, аппак тун кигән, көтә кем генә чыгар дип өйдән. Чыксаң шөмете, шул менә шул аның бөтен эше дә. Молодец. Рәхмәт. Суыт торган шиметтергә җирдән Кыш бабай килде. Инде сезгә бүләкләр алып килде. Бas şaşıyanlar. Ay, Kış baba yap gelgen ha. Ne? Ne bilsem, Ay, menə motor itib yandırırsınız. Yaşarsınız, yeме? Kış baba. Şunlara işkeniz var mı? Var, inme. Mesela sen okursunuz, değil mi? Apam bilen. Menə Kümüş Kıngırov'na. Şöyle